Келе сақта біздің ауылға район үдәгінен уполномош болып бір хатын келді. Менің актив болып жүрген сақ. Бұл мені кәнсәге сақыртып алдыла. Ғалиуллахим яшың әлі ұқырға кетерге керекті. Уды менің көзге туп-туры қарап, бет ұстарын сұқырайтып тұрып жылмая. Мені ерінімді түштім. Ay, siverini soğukungan. Şunan, überste gezme. Külüşmeyni, külüştük. Überste gezme deyip kuda, überste gezme. Yok. Anday mınday kudak bulmanı kudağı. No, illa meğer minhin aytam. Kungilem ilah milahlanıp gitti. Ukurga gitar gatip de sevelenip yürgeynim. Karsığım yibermeni. Buna bitti. Bunun atağı şulay bulğaz. Mulayından neme kütörge bulaydı. Belki o sığıp gitirge yoyangana tapma yürüydür әлі. Республика халық театрдарының Алтын Тирмә фестивалендә Миякә районы Башкорт халык театры Әнгәм Атнабаевтың «Законлы никах» менән пьесаһы буенча куелган спектакль менән сыгыш яһаны. Фестивальдә нибары 10 халык театры катнашты. Бүген Башкортстанда 52 халык театры исәпләнә. Халык театры. Нимә ул халык театры? Башкортстан мәдәнияте үсешендә уларның тоткан урыны ниндәй һуң? Минең тамырым шуннан башлана. Халык театрыннан. Профессионал тамырым шуннан килә минең. Бәләкәй генә вакытта без мунсала спектакльләр куеп, Галия бануларда уйнап, Кара йөзләрдә уйнап, бәләкәйдән мәктәпкә кергәнсе әле Кара йөзләрдә уйнап башлагайнык, яшәй башланык. Менә халык театры шуннан башлана ул. Үзенә күрә бәләкәй генә зрительләребез бар ине. Билеттар эшләп кул менән 5 тингә билет һатып, мунса ләүкәһен сәхнә итеп, шулай итеп уйнай башланык. Шушында халыкның йөрәгенә, балалар йөрәгенә уже театр дигән әйбердән рухы үсә башлай, шуннан тамыр яя башлай. Безнең халык мәктәптән башлап спектакль уйнай башлай. Халык театрлары нигез ныгытып торалар. Театрга карата карашты ныгыталар. Улар куялар спектакльләр. Менә, мәсәлән, безнең районда Наемщик, Алтын сәс, Кара йөзләр, Башмагым, Галия бану, улар бөтәһелә халык безнең наизусть белә торгайны. Сөнки халык театры уйнай шул спектакльләрдә. Йырсылар бар унда, үзләренең баянистлары бар, хатта скрипкала уйнаучылар бар. Һәрбер районда, һәрбер авылда. Менә Ушалыла заманында ниндәй халык театры ине. Хатта менә ай тотылган төндә унда халык ныгырга ярата торган безнең профессионал театрга караганда ла. Сөнки унда первозданность дигән әйбер бар халык театрында. Улар профессияга караган һәм карамайдар. Улар сын күңелләреннән бирелеп, менә минең тормышым бул, минең язмышым дип әйтеп уйнайдар. Мине бына шулай иттереп кысаклап алырһың. Алайсан. Һин кем? Мин Рәмзия. Һин түгел. Мин ул Рәмзия. Рәмзия Булатовна мин. Әнвәр Галиевичтың катыны. Йокы бүлмәһенән сыгып киләһеңме? Мамык мендәргә төренеп кенә тыныс кына яшәрме дип уйладыңмы? Мин хәзер бөтәһен дә аңлатып бирәм. Юк инде. Һин түгел, мин үзем аңлатып бирәм уны. Кешенең бердән-бер иренә ябышмаһаң, бөткәнме һиңә? Үзең ише егеттәр. Һәппәр каласың бана түгел. Малшад! Ул түгел бит килен. Малшад!
Халык театрының артисты ул йөрәк аша уйнаган ролен халык белән бергә бәйләгән кеше. Аңа үзенең әйтә һүзләрен җиткерергә тырышкан кеше. Шуның спектакльдә язган авторның һүзләрен, тормышка аның карашын, аның мөнәсәбәтләрен халык белән бергә бәйләп, аның белән сопереживать иткән актер дип уйлыйм инде мин. Театрга инде мин бик чын күңелдән яратып йөрим. Әле менә халык театрында 10 ел уже булып килә инде, шунда катнашып йөрим. Һәр спектакльгә катнаштыралар инде мине. Тем более тормыш иптәшем Зәйтүнә режиссер буларак, ул мине калдырырга тырышмый инде. Үзем дә чын күңелдән йөрим. Була төп рольләр аларга һәзин форсат бар инде. Юк, алай түгел. Нинди роль бирәләр, шунысын башкарырга тырышам. Рыцарь. Нимә һуң әле ул? Йәнлек тиһәң, йәнлек түгел. Кайдалар ишеткән дә күп була. Тукта. Без уны һүзлектән карап ебәрәйек. Катын менән кайнам әйтә, 2 һумда 41 тиен акса әрәм итеп, нигә шундай кәрәкмәгән нәмә алып кайттың ти? Бына бит кәрәге сакта. Так. Рыцарь. Рыба. Балык дигән. Копченая рыба. Исланган балык дигән. Күсермә мәгънәле хүлпән кеше дигән. Бана бит, исланган балыктың хүлпән кеше икәнен кайдан белер идең? Так, рыцарь. Рыцарь. Урта буаттарда көнбайыш Европала хәрби феодал дигән. Дөрес түгел. Юк. Ни эшләп мин феодал булайым ти? Юк. Так, күсермә мәгънәле. Батыр каһарман. Киң күңелле кеше дигән. Бана дөрес, исмасам. Халык театрының бурысы бик зур. Халык театры булган yerдә театр, профессионал театрдар, зрительдер әзер булып торалар. Шуннан һәм шундый районнарда, театр булган районда, театр булган авылларда эскеселектә бит азрак. Статистика менә шуны алып барырга кирәк, научный исследование. Минең инде практикам буенча мин инде әйтә алам, антитеп әйтә алам. Шундый авылларда эскеселек азрак була. Үткән конкурс вакытында да миңа призовой урын бергәннәр, менә инде Зөһрә, Баязит агайны, сөбезде бүләкләгәннәр. Анда тоже мен Шәрәй дигән комедийный роль уйнаган. Тоже исерек. Бана ханда туры килде инде, тагы исерек уйнарга. Минең действительно килгән сакта мен орак эсмәйм бит. Ya malайдарын икеһелә флот менә. Нисек икеһелә флот? Әле генә кесеһе флот дигәнең. Әз генә утыргас зурыһы флот ди башлады. Юк, буай мин малайдарымның исемен беләм. Зурыһы гына флот. Бәләкәе крейсер. Крейсер Фасхеттинович. Бына шуныһы ялки. Катындан башка ла торалам мин. Крейсер улымдан башка